Arşa rayonuna, Eski Iyabaş rayon avılına. Anda bugün bərəngə alır. Bugün de tübülündə hemen bərəngə alır iken. Avılda bərəngə almışa qalmış. Anda bu şurada barabız. Nep bərəngə alır için kiyindim ben bugün. Qonaq qabırğa şalayda motor bulurğa керек. Bərəngə alğanda telefon buluğu mecburi mi? Elbette. Bərəngə alğanda обязательно çırp barğa керек. Gülüze bərəngə yaratasın mı? Мен bərəngə yaratam. Bərəngsiz tura алмай тұрған кішілердендір мен. Bərəngə rизыкларынан қайсысын яратасың көбірек? Bərəngə rизыкларынан аш бәдіші. Аш бәдіші һәм тиген бәрәңге. Поедете туда прямо, в ту сторону. Сразу крылай поворот. Майзаводом добавить. Это кондукторный цех здесь. Шишерки здесь. В общем, вон он, блин, дает. И с картошкой здесь и связано. Ага, ярый. Рахмет, сау болыңыз. Бәрәңге алушыларны тапмадың мәлі? Здесь нету. Вот сюда говорим. Бәрәңге алу жерлігіне келіп жеттік. Міне бәрәңге алу техникалары. Арша районы. Алло, е? Е. Прокурорларына шундай зор балшықтарында қоймасы деп, уже қазір қойтамыз подвалға. Онда тағы барады. Ондан тағы азырақ шүкірелер. Мұнда енді бәрәңгі тәптігі мұқлашқалар бірге жиылайды. Бірге жиналы еуларына. Чүнки бізде бит балшық рассыпшыт ету бар. Ол бит анда құм керек алға. Ол бит мына құмлы жер бұлай. Кәне елі бек яқшыт келесі жер болса мына. Дегенде келесі жерлер оларда тоже балшығы бек болмайды. Мына қазір біз барамыз yanға тәге Деболев дегенге. Олар екі смена шелер енді. Шундан енді мына қазір біраздан башлай Қазақстан ала башлай. Біздің основной тәге олушы Қазақстан. Көп енді бүтін жерге башлай. Қазандар сіздің бәрәңгіні ашы бар ма? Қазандар біздің бәрәңгіні ашы. 9-шы. Жоқ, 9-шы ақ түгел. Бүтін Қазанға жетемісің мұна сіздің? Біздің жете, но біздің енді нәрсе деймін аматайым. Бүтін Қазанға жете бітмесе, біз жетер ем. Но біздің башқа жерден де кеттелер анда. Мәселен, бүгінгі күнде Ермекеге бардық. Ondan indi gene bərənglər, көп indi bərənglər. No, məsələn, biz uzğan Yermenkədə satıb qaytdaq 24 tonna. Bu Yermenkədə satdaq 24 tonna. Şöyle bulğaç satıla indi bərəngə. Агрономlar bilen de sileşe. Но мұнда барыбір ізіріп қолған. Более песчаной почвы здесь. Везде камеры, два экрана камеры. Bizni менә шушы комбайнга утырга чакыралар әле Нияз абый. Исәнмесез Нияз абый? Мөмкинме? Икәү суябызмы? Икәү суябызмы? Ике кыз сезнең янга менергә тели. Әйдә киттек. Niyaz abi көптәннәнмесез руль артында? 5 yıl менә шушы комбайнда инде. Яңа килеш кайткан ел. Сезнең гаиләдә дә сезнең кебек җир кешеләрдер, шулаймы? Әти комбайнер инде. Ул тоже бик күп еллар эшләде. Ул инде хәзер. Менә шуның артында мин инде. Хәзер бит яңа техникалар белән җиһазландырган әйме комбайннар. Менә бу нәрсә бу? Бу Экран? компьютер экранында бөтенесен, бөтен бәрәңгене менә мондан кергәнен, бөтенесен күрсәтеп, бункерга кергәнен бөтенесен күрсәтеп бәрә менә камера. Менә монда бөтенесе жусиклардан тирәнләгән, мин бөтенесен килисең дә автоматлаштырылган бөтен нәрсә. Автоматка куясың. Комбайн үзе бара. Ничә көн инде сез бәрәңге аласыз? 2 атна. 2 атна кырда, шулаймы? 2 атна инде. Сез безне ятасызмы? Утыртып бераз гына карап буламы? Ничек сез эшлисез? Куркыныч түгелме? Чырлап йөрмисезме? Руль артында. Әйдәгез әле бер-ике җырда җырлап карагыз. Әйдә кер. Җырлый белмим мин. Мин син итеккә хәзрәт килә.
Менә бит инде. Шулай. Гөлүзә. Әйдәгез, сөйләгез әле, ничек бара эш? Gülüse mi neyim? Gülüse исеме була. Менә күрәсезме, дуслар, бәрәңгене алабыз. Элек үгезләр белән дә алганнар, атлар белән дә алганнар. Ә хәзер бәрәңге алганда шундый шәп техника эшли. Үзе шауып бара алдан менә, шабасы юк. Ничә кул хезмәтен алыштыра. Дүрт буразны алып бара. Siz neçə saat işləyirsiz gününə? 2 smena biz менә 12 сәгать. Иртәнге 7-нче яртыда килсәң, кичке 7-нче яртыда смена алышабыз менә. Алар төнгә чыгалар. Напарник белән иетенгә. Бер атна көндез, бер атна төнлә менә шулай аралаштырып эшлибез инде. Ә яңгыр яуганда нишесез? Яңгыр яуганда эшлибез, моңа яңгыр вакыты яңгыр гына. Siz иде бәрәңге үстермәйсездер инде ул. Ничә? Соңында да шул кадәр бәрәңге булгач. Ничек иде бәрәңге үстермисең инде, бу безнең бәрәңге түгел бит инде бу. Соң вакытыга калайында да. Вакытыга калса да. Иде бар бәрәңге ничә булмасын. Анда да үзегез аласызмы? Ие. Иде нәрсә белән аласыз? Капалка белән алабыз, ат алабыз. Быел азыр капалка белән алдык. Юнити капчык бәрәңге утырткан иде, изләр артып капчык бәрәңге чыкты. Менә җирдә өстә яталар бәрәңгеләр. Алар да керәдер бит. Нигә? Керә, кая булса инде. Алар яшәргән булса. Яшәргән булса сортировкада бит анда нитәләр. Айралар анда бит сортировкага барсыздан. Ширеген, балчыгын, ул бит шул киш кенә салмыйлар. Анда бит лента аша ничә ни аша үтә ул анда. Сортировать итеп салалар бит ширеген, нем, кисеген, айрым отдельный. Сезнең кабинага әле кызлар утырганы булмагандыр? Язабый. Булгалады. Без сыңгылары түгел, беренчеләре түгел. Булгалады. Пишмакларга, бәлешләргә керәсе бәрәңгеләр монда, Арча кырларында. Нияз абый сезнең өчен тырыша. Көн-төн йокы күрмичә, иртән таңнан караңгы төшкәнчегә кадәр шулай бит. Халыкның тамагы тук булсын дип. Халыкның тамагы тук булсын дип, Нияз абый Арча кырларында бәрәңге ала. Дивольф дип аталган маркалы. Һәм күрәсезме, менә бу самолетлар җиһазландырган шикелле җиһазландырылган. Монда хәтта температура да күрсәтте, әйме? Бөтенесе бар монда, кондиционер бөтенесе. Ә телевизор күрсәтмиме? Телевизор куйсаң, телевизорда күрсәтер, телевизор куймаганнар. Сез ничек уйлыйсыз, бу 100% бәрәңгене алуга ярдәм итәме, әллә барбер каламы җирдә бәрәңге? Юктыр, ал дип уйламыйм без. Аны бит һәрбер кырга кергән сайын Әйдә утыр. тикшереп карыйбыз бит. Бураздан артта шигерәбез дә. Бу нәрсә тавыш булды? Нәрсә ул? Ниндидер бер Кышкырдымы? бер кышкырды. Бункер тулды, бункерның тегендә күчерегә куша ул. Бунда автоматлаштырган, менә монда язылы чыган. Монда басасың да ул бункер күчәне уже. Хәзер без бергә бәрәңгене бушатабызмы? Без аны биләр югалткан. Әлләсен миңа да комбайнер булып китергәнмен, бигрәк ошады. Аның өчен Ярдәм иттереп аласызмы? Алабыз инде. менә мин машина йөртә беләм, комбайн йөртә белермен микән, моның өчен бит укырга кирәктер. Өйрәнәсе. Өйрәтәләр сезне? Аны. Ә сез аерым курсларда укыдыгызмы? Юк, маны өйрәндек. Тамбовка барып 4 көн biz башта филерис белән бергә эшләгән идек. Башта бергә комбайн кайтты. 1 ел филерис белән. Шунда Тамбовка барып 4 көн безнең Алмаз дигән агроном җегет бар иде, бик яхшы. Ул немецчә дә беләдер ел. Менә шуның белән Абдулкай Юсупович исән вакытта шул җибәрде инде без Тамбовка өйрәнергә. Бәрәңге бушатабыз. Менә монда төшкәне күренеп тора, камера аны куйды менә. Менә арбага төшкән камера күренеп тора.
тонна сыйдыра менә бу комбайн? 11 тонна. 11 тонна. 33 тонна үзе. Арча кырлары монда 1000 гектар җирдә бәрәңге үстерәләр. Шулай бит, Ниязов? Ничә кеше эшли? Бәрәңге алуда белмисезме санын? Бәрәңге алуда ничә кеше дип әйтә алмыйм инде мин. Менә бу комбайнда 2 кеше эшли, менә тагын бер комбайн чыганда 2 кеше зур комбайн тагын бар безнең монда. Шушындаймы? 4 кеше була менә. Ташучылар бар, 4 КАМАЗ, менә 8 кеше. Сортировка да бардыр. Бөтенесе дә бәрәңге дә бит хезмәт кергән кешеләр. Ниязов, сез бәрәңге үзегез яратасызмы? Алар кирәкми инде нәрсәгә. Менә ичпишмак, бәлеш. Ичпишмаклар ашый мине. Кыстыбый. Кыстыбый. Авыл халкы ит ярата инде. Килеп җитәбез. Җылгага. Елгада. Елга менә анда. Тәшәп. Менә иш. Менә монда караңыз. Тигезсез урын. Мен куркам. Бу бәрәңгеләр шунда кыйылып каламы хәзер елгага? Юк, чыгып җыясың кишлек белән. Ансы ичпишмакка. Баттык. Абау. Хәзер нишәтәбез инде? Менә шундый ниләре бар инде. Хәзер төртәбез, чыгып. Гөлүзәр, чык. Итәсәтер. Бу очракта нишләргә? Менә жусикка кирип, 2 якта 2 цилиндр бар аны. Безне төртеп чыгаралар безләр. Хөрмәтле тыңлаучыларым, менә без Арча басуында бәрәңге алганда басуда комбайн белән батып калдык. Мен шундый курыктым. Хәзер туктап калган. Син үзеңне ничек хис итәсең? Космонавт итеп хис итмисеңме? Мен үземне комбайнчы хатын иттереп хис итәм. Ниязов. Ком комбайнер. Берсе кайчан Обед килдинде? алар кичкәме? 2 saat 3 bilan 4 arasında ana alır o'zimizning pishirgan aytlar alır. Бәрәңге белән котлет. Sizni bərəngə toydurub bitirmiyəm o? Bərəngə Bana bir alanda güzel. bərəngə aşağı. Tutayım bu mu? Kun sayın durmuyor yani but kalsa da bulup duramızın. İyi. Арча районы бәрәңге белән бит дан тоткан гомергә шулай бит. Şulay. Династиялар белән бәрәңге җирендә эшләгәннәрдер, әйме? İyi. Mene elek Severny dedi bir tonlakla berenge. Vagiz vasılışlarında mene şu vaqtda berengeler bir güçlü bulup aldı. Ana merceni mene raketlar tegelik geldi. Onlar bit тоже berenge bilen elek. Arşa rayonu bulay da güçlü indi o berenge. Ama bir tane elek mene berenge şamil abi bu berenge agronomu yedi mesivini da. Bərəngə şamil. İyi berenge şamil dibinde. Koç şamilse iyi berenge kamil dib mene ol gül berenge de. Şamatlar indi bərəngədən turayım. Yok ondan gana tüvəl yok tege. Mene gül berengeden şeyleri indalar. No kamil abi utarda bitiredir de sevk gitedir. O jey boyu berengeden kaçmayında. Jey boyu arasında şu şeydir. Onları tege şuluk berengene ola başlayında. Toktavsız gel mene şu berenge bitken film. Buldun da öyle tege yangırlı vakti selekler bir alıp ulakta bitti. Mende kapalıklar bir alındadır ya. O bütün kalkızda dalık berenge var ya. Kupligine karabinde. Kimde 100, inkubidi biter 120, 150 deyip. İngezinde 30-40. Arşa bərəngəsini aşıb qarayım durmağayım. Təpiş bərəngəsi bilən haşalaşdırarız. Тәмлеме? Гөлүзә, менә син бүген Арча районына киләм дидең бәрәңге алышырга. Әтеп максатың? Bərəngə aşağı. Qo'pras.
yaxshi. Слабыракмы? Не, нормально. Mana siz baklарын, начарларын электресіз. Армайсызмы? Yok, armaydım. Илюзия ничек? Арчада йөрү ошадымы сиңа? Да, миңа бик ошады. Монда бик нык тавыш әлбәттә. Без кырда булдык, 2 кырда булдык. Комбайнда йөрдек. Комбайнда батып калдык. Аннан соң менә базага килдек. Безгә ничек бәрәңгене сортировать итүләрен күрсәттеләр. Менә бәрәңге туганнан алып, бәрәңге сезнең өстәл алдына килеп җиткәнчә кадәр без бөтен процессны күрдек. Илюзия әйтәле, менә экстрим диләр, әйме. Ял итергә баралар анда, балыкка баралар. Әнә кечкенә бәрәңге алып карарга, кырда йөрергә ул ял булаламы? Менә шушындай экстремизм. Ул ял булала. Ул күңел эчендә ял булала. Ул шулай спорт түры дип тә карарга була. Бәрәңге алуны. Бәрәңге алырга кайтыгыз. Бәрәңге алу ул үзе бер зур сәнгать. Аның өчен бәрәңгенең зурлыгын белергә кирәк. Аның өчен дөрес иттереп казый белергә кирәк. Дөрес иттереп җыя белергә, тутыра белергә, менә күпме әйбер белергә кирәк.